Эфирда жұмға күн яңалыклары исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина иңелек бүгінгі төп темалар турында. Салқын булса да жылытқы жайламаларынан файдаланмау хәерлерәк. Янгын сөндірүчеләр әбәле казалардан кисәтә. Сезон башыннан 106 балага толпан кадалган. Бу очракта нәрсә эшләргә, белгечләр киңәше. Шәһәр чәчәкләргә күмеләне өчен быел үсемлекләрне сынга алып утырттылар, Гүзәл Шихапова ачыклады. Көннәр салкын торгач, шәһәрдәшләребез электр җылыткычларын күбрәк куллана, аеруча бакчаларда. Бу рөхсәт ителә, әмма янгын чыгу куркынычы бар. Чөнки кайбер бакча өйләрендә электр үткәргечләре, розеткалар бик иске. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Чаллы бүлекчәсе инспекторлары урман цехындагы 2-нче гидростроитель бакчачылык җәмгыятен тикшерделәр. Рита безнең иҗат төркемендә катнашты. Сезгә памятка мер пожар безопасности. Икенче гидростроитель бакчачылык җәмгыятендә күпчелек өлкәннәр яши. Алар янгыннан саклану таләпләрен төгәл үтәргә күнеккән. Янып китсә, сүндерергә су булырга тиеш. Менә безнең ваннабыз бар, 2 бочка менә шунда тора су белән. Тигендә дә менә бочкабыз бар. Тикшерү барышында кайбер йортларда иске электр җылыткычлары тузган электр үткәргечләр ачыкланды. Аларны тиз арада алыштырырга кирәк булачак. Чөнки нәкъ менә шулар аркасында кыска ялганыш һәм янгын чыгарга мөмкин. Хуҗабикигә бу борынгы яткар белән хушлашырга туры килер. Нагревательный прибор иске. Бу приборның юк автоматы сүндерә торган аны. Перенапряжение булса. Узган ел ширкәттә яңа электр линиясе үткәргәннәр, шәхси йортларда моны хуҗалар үзләре алыштырырга тиеш. Яңа электр приборларын теләсә күпме кулланырга ярый. Безнең электр шилтәре аннан зыян күрмидер рәис. Ә менә юллар монда тар. Янгын машиналарына узарга кыен. Бу шәһәрнең барлык бакчачылык җәмгыятьләренә кагыла. 90-нчы елларда кешеләр участокларын үз белдекләре белән алганнар. Юл өчен урын аз калган. Ә калган яктан 2-нче гидростроительдә тәртип. Аллага шөкер, пожарлар юк бездә. Ответственность председательнең бик нык. Янгын куркынычсызлыгы рейдлары башка ширкәтләрдә үткәрелә. Рим Әхмәтов, Ленар Султанов, яңалыклар. Иртәнге саат 10-нчы яртыда янгын сөндерү идарәсенең кизү бүлегенә Ивушка бакчачылык ширкәтендә янгын чыгу турында хәбәр килде. Ут чыкканда йорт хуҗасы өендә була. Янгын сөндерүчеләрне күршеләр чакырган. Алар әйтүенчә 71 яшьлек хатын-кыз паралич суккан булуга карамастан өйдән үзе чыккан. Видимо, телевизордан яна башлаган. Потому что хозяйкасы весь битләре пешкән. У больная, мужика үлде недавно, но Нинаса тоже больная она. Еле-еле ходит. Чыкканның әле син кем чыгарганмы, үзе чыкканмы? Янгын сөндерүчеләр йорт хуҗасын ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләренә тапшырган. Ул 1-нче һәм 2-нче дәрәҗә пешү җәрәхәтләре белән хастаханәгә озатылган. В данный момент ведется проверка по факту возгорания. Наиболее вероятной причиной пожара – нарушение правил эксплуатации электрооборудования. Также рассматривается версия как поджог и неосторожное обращение с огнем. Йортта башка кешеләр яшәми. Авыру хатын-кыз күптән түгел генә тормыш иптәшен югалткан. Бер үзе көн күрә, җәйгә бакча йортына күченеп килгән булган. Ландыш Мустафина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Башкарма комитетта май айы өчен килгән квитанцияларда җылылык графасындагы соннарның ни өчен булуына аңлатма бирделәр. Югыйсә җылылык бирү апрельдә үк туктатылды. Бу шәһәрдәшләр арасында да күп сораулар тудырды. Шәһәр хуҗалыгы һәм халыкның көн күрешен тәэмин итү идарәсе җитәкчесе урынбасары белдерүенчә, исәпләү җайламалары күрсәткечләре айның 23-ннән 25-нә кадәр алына. Быел яз салкынрак килү сәбәпле кайбер фатирларда җылылыкны 30 апрельдә генә өздиләр. Шуңа күрә күрсәткечләр алынган көннән 30 апрельгә кадәр түләүне май айы счет фактурасына керткәннәр. Тиздән июнь уртасы җитә, әмма шәһәрдә чәчәкләр аз утыртылган. Моңа шәһәрдәшләр зарлана. Гадәттә Сабантуй алдыннан Чаллының барлык проспектлары да чәчәккә күмелә иде. Быел милли бәйрәмнең вакытын күчерделәр. Үсемлекләрне дә ачык грунтка соң гына чыгардылар. Әмма моның сәбәбе бәйрәмдә түгел. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Чаллының күп кенә проспектларында, паркларында шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре эшли. Чәчәкләрне ачык грунтка бу көннәрдә генә күчереп утырта башлаганнар. Ел саен чәчәкләрнең саны 3 миллионга җитә. Быел да бу сан кимемәгән. У нас и петуния будет расти, и колиус, и цинерария, бархатцы. Все это у нас будет расти, цвести. Мы же не только как бы сажаем, мы же еще и смотрим за этими растениями. Мы их удобряем, пропалываем.
Шешекләрне соңга калып утыртуның сәбәбе салкын һава торышында, язгы һәм җәйге салкыннар аркасында оешмага акчалата зыян килгән. Май башында утырткан 1 еллык үсемлекләрне яңадан утыртканнар. Башка елларын 9 майга утырткан, 1 еллыкларда күп еллыклар турында әйтмим инде, бөтенесе саклана торган иде. Но быел кызганычка каршы аларның бөтенесендә кире утыртырга туры килде. Менә 5 градус, 6 градус безнең күп чәчәкләр өчен ул бик критический температура, инанын кырау турында әйткәндә юк. Хәзер көннәр җылытты, 1-2 атна эчендә барлык түтәлләрдә әзер булачак дип ышандыралар. Әмма чәчәкләрнең киләчәге шәһәрдәшләргә дә бәйле. Яшелләндерүчеләр үсемлекләрне таптамауны, өзмәүне сорый. Шәһәр буенча чәчәкләрнең 80-гә якын төре утыртылачак. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Талпаннар солқыннан да, яңғырдан да қорықмайлар. 23 апрельдан бүгінгі қадар Кама балалар медицина үзәгенә 106 баланы алып келгеннәр. Узган елның шушы вакытына бу күрсәткеч 46 гына булган. Балаларга кодалган урман битләренең барысы да тикшерүгә җибәрелә. Анализлар 1 тәүлек эчендә әзер була. Әгәр дә бөҗәкнең йогышлы авыру таратучы икәнлеге ачыкланса, хастаханә ашыгыч төстә поликлиникага хәбәр итә. 10% клещей. Быел кодалган талпаннарның 10%-тан артыгы авыру таратучы булып чыкты. Бу боррелиоз һәм талпан энцефалиты. Боррелиоз очраклары күбрәк. Синоптиклар җәен җылы көннәр күп булмый дип фаразлый. Шуңа күрә күпләр үзләренең ялларын планлаштырганча уздыра алмый. Аеруча мәктәп укучылары каникуллар күңелсез үтәр дип борчыла. Әти-әниләр дә балаларны ничек мавыктырырга белми. Шулай да урамда һава торышы нинди генә булса да, җәйге ялларны күңелле һәм файдалы итеп уздырырга мөмкин. Ничек шәһәрдәшләрдән сорадык. Бакчада булышырга тиеш бит. Ашылар. Шулай. А вот это что? Укшарга тиеш, алар көчләп, хоть көчләп эшләтергә кирәк. Тәүтән урамда окуркалар җыйып тарталар. Множество разъехались по деревням. Я вот советую, у кого из деревни дачи, ездить туда, там работать, гулять, погода прекрасная. Но и ежели кто остался в городе, ну, для людей моего возраста, желательно устроиться на работу. Дома сидим. А где еще можно посоветовать, кроме как на даче мы уезжали? А сейчас не уедешь, холодно. Ну, без койтып кетіп ереміз аларны. Дельфинарийларға, нелерге, туда-сюда. Шалы ТВ телевизия компаниясы Җиңү паркында балалар өчен бәйрәм оештырды. Болытлы һава торышы да шәһәрдәшләрне куркытмады. Клоуннар, заманча биюләр, җырлар, акробатик номерлар, сабын куаклары шоуы барысы да балаларга ошады. Тамашачылар өчен төрле конкурслар оештырылды. Җиңүчеләргә телевизия компанияның якын дуслары бүләкләр әзерләгән иде. Бәйрәмне оештыруда ярдәм күрсәткән өчен партнерларга тагын бер кат рәхмәт белдерәбез. Погода, к сожалению, нас не радует, но благодаря телекомпании Челны ТВ у нас веселое настроение. Они были Челны ТВ яратабыз. И что там? Несмотря на сюрпризы погоды, сеть магазинов «Циркуль» решила поддержать телекомпанию Челны ТВ в проведении этого замечательного праздника. Мы выделили огромное количество призов для детей. В наших магазинах вы найдете огромный ассортимент товаров для творчества и учебы. Соңгы мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына иртәгә 9 июньдә Рамазан аеның 14 көне. Шалыда сәхәр вакыты 0 сәгать 47 минутта төгәлләнә. Авыз ачу 20 сәгать 11 минутта башлана. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Алда безне 3 көн ял көтә. Вакытыгызны күңелле һәм файдалы үткәрегез. Сау булыгыз.